штат нәрсә белән икенче оешмалардан аерылып тора. Безнең яшьләр белән күп без аларга игътибар бирәбез. Без тырышабыз беренче курска килгәч, 1 сентябрьдән 1 курска килгәч, башларга алар белән эш инде. Без медицинский институтлардан бер группа безнеңдә 6 медицинский институт бар. Шулардан без шундый клуб бар, Гиппократ. Шуларны оештырып инде, шул 1 сентябрьдән татарлар үзара аралашсын, дуслашсын, берсенә берсе булышсын инде. Юристларны без тагын бер клуб бар безнең. Шулай итеп без 1 курстан аларны инде шундый татар оешмаларга кертергә исәп инде менә. И шул безнең булай җылдан җыл яхшырак бу эш алып барабыз инде. Безнең иң зур җаңалыклар инде хәзер без менә китап чыгарабыз хәзер. Менә татар милләт турында шундый, значит, бик иштәлекле, бик көчле дибез инде ул шундый китап булачак. Менә без аны Чаллыга килеп, шуны презентациясын язарга исәп инде. Кайчан булачак? Бу була менә августта. Августта 1000 бар, моның тираж була 10000. Моны без бит Мәскәүдә күп аралашабыз тюркский халыклар белән. Менә безгә киләләр ифтар вакытында карачаевец, балкарцы килә. Карачаевцы, балкарцы, уйгуры, кумыки. Менә аларның гел телләре безнеке. Аңлашып була, сөйләшеп була менә. Менә алар белән 100 елдан, 150 елдан без Мәскәүдә ниндидер бергә чаралар безнең булачак, минемчә. Концертлар безгә, культура безнең инде бар, бер тел белгәч, алар берсенә берсе без бит инде якын кешеләр. Менә революция до революции инде безнең ничек булган Мәскәүдә. Безнең татар милләт ул аерылып торган, безнең укыган кешеләр күп. Безнең генә милләттә бар ул хатыннар идә укып инде, хатыннар кызларын укытып шундый безнең образованиегә шундый теләк, шундый тарту ул безнең милләттә генә бар шундый. Инде. Шунар күп менә азербайджанецлар, кумыклар, карачаевецлар тоже менә бездә татар дип, безнең кирәдә җиреп инде татар буласы бик килгән аның. Менә шулай итеп ул менә безнең кеше үләй бит теге татарлар, түбәтәй, шакшак, теге ни, безнең бит күп сколько ученыйлар бар, безнең композиторлар бар, безнең шундый таныклы бик күп кешеләр, геройлар күп безнең. Шуңар безнең шуларны кирәк балаларга күрсәтергә. Менә шуны белән безнең татар милләт аерылып тора. Менә без хәзер Мәскәүдә конгресс ясыйбыз. Оештырабыз Московский конгресс. Менә ул шуның булачак инде менә бүгенге сразу же 25 пункт була. Шундый эшләр бүген эшләй торган. Ул бик кирәкле бүген эшләй торган. Шуның берничә пункты инде менә балалар белән бәйләнгән. Менә хәзер безнең балаларга икенчеләй караш булырга тиеш. Менә ул карашны үзгәртер өчен безнең балаларга аларның хыялларын үзгәртергә кирәк. Менә татар балалары аларның хыяллары бүтәнчә булырга тиеш. Менә бар бит теге бер кыз bir әкияттә корабль теге кызыл паруслар белән көтте инде дә. Бик көтте ул аны, бик хыялланды. Шулай бит инде. Ассор теге алый паруса. Но бит ул бит килде ул корабль. Нык шансаң, нык хыял булса, ул барыбер булып чыга. Шулай итеп менә татар балалары, аларның хыялы икенчеләй булырга тиеш. Бүтән балалар ойга шам дисәләр, безнең балалар Марска шам дип хыял булсын. Менә Марска шам дип хыял булса, алар ойга барыбер баралар. Менә шундый безнең завышенный кирәк хәзер требование. Без шундый милләт, безнең шундый тарих. Безнең шундый, значит, милләттә шундый менә геройлар бар. Гурлана торган күп шундый кешеләр. Безнең бит тарих бик бай тарих. Без бит барыбызны да безне шул без бер тарихтан чыккан. Безнең киләчәк бер.
Şulay ettirip şu balalar bilen şunu kirek söyleşirge indi. Mine biz indi okutuşçuların tankitlesi kelmeyi bizden. No mine bir suverenitet vaktinde bizden 25-30 yıl buldu bit. Mine nerse dileysiz şunu işleysiz. Moskov'dagi Tatar mektebinde Tatar tili nişik okutlar? Bizning Moskovda şu bütün Moskovga bir mektep var. Şu mektepte etnografическим uklonum. Onda bik matur Tatar büyüler, bik yakşı Tatar küreş var onda. Onda Tatarlar bir 500 bala okuyanda şunun bir 150'si Tatar indi. Mine anı hadir ul mektepni Uzbekistan, Tacikistan kişileri Moskovga kelip şu mektepte okup indi Moskovda turur için mine şunday ni bilen jüriler şunda. Tatar dili onda bik az. Az onda. Ditsatlar bizim Tatar şey yok. Mine biz bik şanavız şun elek var ya şunday ok boylar. Dige meşit salatırgan tugel. Ok boylar alar mine mektep salalar ya. Mektepni содержание. Okşa bilip duralar ya. Ditsatlar. Mine biz hadir şanavız şul mine uyatırga kirek biznesini. Şul ok boylarını jiyip mine olarga şanış bizden. Hadir частный яслилар, частный ditsatlar, частный mektepler kirek bizge. Kup kirek alar mine. Onu bit oşuguna tuğul, onu bit kirek ale содержать, onu bit тоже ulzur iş. Mine kak mine olarını uyatırga kirek ol biznesmenlerle bizden. No ale bit bizlik Tatarstanda turan bizde bit ala ul jingel. Bizden var mine 20 şehir, biz olarga jiribiz Россияда. Olar 20 şehirde de olar mine те компактное проживание татар gibi şimdi у меня Оренбург, например, Уфа etmeyi şimdi меня Оренбург, значит, Екатеринбург, Тюмень, меня şurada şehrime Ижевск, şu şehirler. Меня ağlarda işi de ağırrak, mektep oşarga, ditsat oşarga, tırşırga. Меня ağlarga, тоже меня kaderinde şunda ok boylarının uyatıp nitip меня şunda yışmalar türge gerek. Mine bizning programmirование'de, mine bizning shtab şunu bilen ayrılıp tura. Biz onu programmirование, trening biz indi mine личностный рост söyleşebiz biz olar bilen kiş buyu sin Tatar mine işinde hislerin uyatırga bizning indi mine. Uyların, fikirlerin mine uylasınlar Tatar şağlar. Tatar millet turunda koygırıp yaşasınlar mine. Mine şunday bizning mine planlar indi shtabda.